Технология буенча травматология һәм ортопедия операцияләре өчен титаннан инновацион имплантлар ясыйлар. Шит ил аналыкларын үзебезнең ил эшләнмәләре ничек итеп алыштыра, бу хакта киләсе язмада. Кабинетта осталарның эшләрен җентекләп тикшерәләр. Кечкенә элементның зур бурычы кешенең сөякләрен ныгыту. Шуңа күрә төгәл үлчәм һәм төгәл кисү иң мөһиме. Чөнки имплант никадәр нык утырачагы нәкъ шуңа бәйле. Җитештерүчеләр имплантның нык булуына ышандыра. Россия титан эретмәсеннән барлык эшләнмәләр дә бераз йомшаграк һәм чит ил аналогыннан яхшырак. Мондый конструкцияларның хезмәт итү вакыты озын һәм кабат операция ясау кирәк булмаска мөмкин. Сыйфатны Идел буе һәм Уралның медицина оешмалары шулай ук Санкт-Петербургта Турнир исемендәге балалар ортопедия институтында бәяләделәр. Төньяк башкалага умырткалыкның тумыштан килгән деформация булган балаларны дәвалау өчен имплантлар җибәрәләр. Такие маленькие винты вставляются в детей с возрастом от 2 лет. Бу заказларның бик аз өлеше генә. Заводка Россиягә каршы санкциялар кертү бары тик кулай эш. Күләмнәр артты, протезлар ясауны да арттырырга ниятлиләр. Планируем запустить. Агымдагы ел ахырына буыннар өчен протезлар эшләтеп җибәрәбез, серияле җитештерүгә. Бу тулысынча безнең җитештерү һәм Татарстанда беренче була. Оешмага ышанычлы рәвештә аякка басырга дәүләт ярдәм итә. Завод ташламалы шартларда биреләсе акча белән файдаланган. Предприятия могут, Ташламалы шартларда предприятиеләр бездән 5 елга акчаны 10 миллион сумга кадәр алырга мөмкин. Бүгенге көндә без бу эшне бик актив оештырабыз һәм компанияләрне барлык тармаклардан да диярлек финанслыйбыз. Казан осталары илнең барлык медицина оешмалары ихтыяҗын канәгатьләндерергә әзер. Росздравнадзор әлеге эшне хуплады. Динә Нәҗметдинова, Алия Галиуллина, Алмаз Хакимов, Александр Решеткин, Татарстан яңалыклары.